Кылган иде. Театр Сабантуен шулай җыйдылар, что бөтен кеше ярыша, бөтен театр ярыша үзара. Анда машинасы бу театрга, тәкәсе батырга. Без менә матур иттереп табында ашадык, эчтек, Аллага шөкер. Хәзер җегетләребез өчен кемнәр ярышта катнаша, шулар өчен җан атырга. Үзегез катнашмыйсыз? Мин заманында катнаштым, хәзер инде 70-не узгач катнашып та. Менә 14 тапкыр үткәрелә. Сез җиңгәнегез булдымы Камал театры? Мин үзем җиңгәнем булды. Камал театры да җиңгәне булды. Безнең машинаны да икеме, өчме артистыбыз алдылар. Шулай иттереп безнең гомумән без болай ярышта яхшы катнашабыз. Мин үзем канат тартуда катнашып, шуруповерт тоткан идем. Хәзер дә эшли, Аллага шөкер. Әллә кайчан инде ул, беренче вакытларда. Хәзер 70-тән узгач аны ул җирләргә Ай, ай, давай, давай дип кычкырып кына торасың. Яшьләр. Әйе, яшьләр, хәзер яшьләр. Шуңа күрә исәнлек, саулык булсын. Рәхмәт төшерүегез өчен. Мин бөтен кешегә рәхмәт әйтәм. Ул Сабан туены бит инде нәрсә диләр? Менә без бөтен коллектив, бөтен театр коллективы менә республикадагы бөтен театр коллективы үзара очраша, сөйләшә, аралаша. Тегене күрдең, моны күрдең. Ничек анда, кайсыгыз нинди спектакль чыгара, кайсы нинди лауреат булган, кая нинди премия отканнар. Бөтенесен сөйләшәбез. Ул бит инде Сабантуй бер күрешү, танышу, аралашу өчен оештырыла. Шуңа күрә спектакль булганда син бит бер кая бара алмыйсың. Үзеңнең эшең, премьера чыкканда анда да бара алмыйсың, монда да бара. Ә бүген монда без бөтенесе менә сөйләшәбез, аралашабыз. Бу шундый Сабантуй шулай булырга тиеш.